Моннан 23 ел элек менә шушы матур, менә шушындый матур көндә безнең халкыбыз референдум үткәреп, 62 процентка якын менә үзебезнең илебез, үзебезнең дәүләтебез, үзебезнең Татарстаныбыз, үзебезнең Татарстаныбыз бәйсез дәүләт буларак игълан ителде бөтен дөнья буйлап җәмәгать. Әле бер ел элек Кырымда референдум үтте һәм шушы бер ел эчендә менә бу референдум гамәлгә ашырыла башлады. Ә безнең референдум үткәргәнгә 23 ел. Шуңа күрә җәмәгать, эч пошып, йөрәк әрнеп, без менә монда чыгып бастык. Шушы референдум узуның бик зур декларациянең бик зур әһәмияте бар. Безнең халык җыклый, без суверенитет юк ул, бетте ул, фәлән төгән. Ләкин бу документны бер кеше бетерә алмый. Анда Путинмы, кемме дә бу менә дигән документ без моны конституция нигезендә, халыкара законнар нигезендә ныкладык, сугышсыз, кычкырышсыз үзебезнең мөстәкыйльлегебезне игълан иттек. Һәм без моны онытырга тиеш түгел. Тарих безне якламас, акламас, әгәр дә без моны онытып, менә бүген монда Аллага шөкер бер йөзләп кеше бардыр. Ләкин бит татар халкы ничә миллионны, мин әйтмим, 7 миллион гына. Без 7 миллион гына түгел. Миллионлаган халык бүген майданнарга чыгып, шушыңа хуплар, хупларга тиеш иде. Ул китә инде Донбасска, сүз бирдек ташлашмаска. Бу дөньяда үлем белмәс ике чыдам хәтәр бар. Берсе Колорадо корты. Икенчесе татарлар. Чукындырып карадылар, чукынмады чукынчык. Күрше бакчаларга качты, мөхаҗир булып очып, иман канатларын йолкып телен тешләттерделәр, атын хуҗалыкка алып үзен кешнәттерделәр. Телен тешләп түзсә түзде, маңкорт ясап булмады. Бәрәңгедән аерсалар сук та алабутаны, ассалар да, киссәләр дә бу халык булды чыдам. Сабырлык, түземлекләрдән һич аермады Ходам. Тешләүченең теше сынды, авызлар йөрде пешеп, батыручы үзе чумды, туңдырган бетте өшеп, агу сибеп йөрүчеләр үзләре агуланды. Колорадо корты, татар барыбер исән калды. Сез Татарстанның суверен дәүләт икәнлеген таныйсызмы? Таныйбыз! Хөрмәтле дуслар, мин сезгә бер тамчы да курыкмыйча, шөбһәләнмичә бер нәрсәне әйтәм. Россия табигать законнарыннан да өстен законнар чыгара алмый. Татарстанның суверенитеты турындагы закон үз көчендә кала. Икеләтә стандарт, двойной стандарт ул беркемгә дә файдага эшләми. Кырымда үткәрелгән референдум закон көченә кертелде, ә Татарстанда үткәрелгән референдум нишләп закон көчендә калмаска тиеш ди. Хөрмәтле дуслар, милләттәшләрем, мин сезнең һәрберегезгә менә кем булуына карамастан иң беренче шул сорауны бирергә килдем. Ышанычыгызны югалтмадыгызмы? Юк! Өметегезне югалтмадыгызмы шайтан